Хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучылар, Мөслим телевидениесе үзенең тапшыруларын башлый. Яңалыклар чыгарылышы белән студияда мин Лилия Шәймиева. Булган вакыйгалар турында кыскача. Агымдагы елның сентябрендә Татарстан Республикасы Дәүләт Советына сайлаулар узачак. Әлеге сайлауларда катнашу өчен 26 май көнне Бердәм Россия партиясе үткәргән партия эчендә кандидатлар өчен тавыш бирүдә мөслимлеләр дә актив катнашты. Агымдагы елның сентябрендә 6-нчы чакырылыш Татарстан Дәүләт Советына сайлаулар узачак. Онда катнашу өчен Бердәм Россия сәяси партиясе үзенең кандидатларын праймериз үткәрү юлы белән ачыклый. Партиядан алга таба кандидат итеп чыгару өчен кандидатураларга Бердәм сайлау округы буенча алдан тавыш бирү бюллетенына 100дән артык кандидат кертелде. 43-нче санлы ик буе бер мандатлы сайлау округы буенча алга таба кандидат итеп чыгару өчен тәкъдим ителгән 6 кеше арасында Мөслим районы башлыгы Рамил Муллин кандидатурасы да бар иде. Район буенча алдан тавыш бирүдә 3000 кеше катнашырга тиеш иде. Барлыгы 5 санау участогы ачылып, алар Мөслим гимназиясендә һәм Тойгелде, Тугаш, Иске Карамалы, Елгабаш авылларындагы мәдәният йортларында эшләде. Санау участокларына иртәнге сәгатьләрдә үк халык күпләп килде. Буласы сайлауларга кандидатлар белән танышыр өчен сөенеп килдем. Илләребез тыныч булсын, тормышыбыз мул булсын. Аллаһу Тәгалә безне иң зур байлык, иман байлыгы, сәламәтлектән аермасын. Мөслимебез чәчәк атсын. Алдагы көндә сентябрь аенда сайлаулар уңышлы үтсен. Район башлыгы Рамил Муллин санау участогына иртәнге сәгатьләрдә үк гаиләсе белән килде. Аңа кадәр район башлыгы актив белән бергә Мөслимдәге Кояшлы ик ял паркында якын көннәрдә үткәреләчәк эшләрне барлады. Республиканың тотрыклыгын тәэмин итәсебез килсә, иминлеген тәэмин итәсебез килсә, аның киләчәген матур итеп һәм инде яхшы итеп кеше тормышына бәйле булган яктан күрәсебез килсә, әлбәттә үзебезнең җитәкчелек, шул ук дәүләт җитәкчелеге булсынмы, дәүләт советы җитәкчелеге булса, әлбәттә инде ул тәҗрибәле, тормыш күргән, тормышны аңлаган һәм инде шундагы кеше мәнфәгатенә уңай тәэсир итә торган һәм аның өчен хезмәт итә торган кешеләрне сайларга тиеш. Шул вакытта гына без инде республиканы саклап калырбыз, шул вакытта гына без илне саклап калырбыз. Мөслим гимназиясендә эшләгән санау комиссиясыннан алынган мәгълүматларга караганда, 10 сәгатькә тавыш бирүчеләрнең 40%-тан артыгы гражданлык бурычын үтәгән иде. Авылларда урнашкан участокларның өчесендә 2 сәгать эчендә 30% кеше тавыш бирде. Праймеризда иң күп тавыш җыйган кандидатлар Бердәм Россия партиясе тарафыннан агымдагы елның сентябрь аенда Татарстан парламентына узачак сайлауларга тәкъдим ителәчәк кандидатлар исемлегенә кертелә. Әлфинур Ногманова, Динар Нурытдинов, Мөслим телевидениесе. 24 май көнне 3-нче чакырылыш Мөслим муниципаль район советының 33-нче сессиясе үтте. Сессия эшендә 10 мәсьәлә каралды. Сессиядан Римма Абзалова репортажы. Сессияның көн тәртибенә куелган беренче мәсьәлә Мөслим муниципаль район советының 2017 елның 14 декабрендә кабул ителгән Мөслим муниципаль районының 2018 елга һәм 2019-20 еллар планлаучырына бюджеты турында карарына үзгәрешләр кертү турында иде. Әлеге мәсьәлә буенча финанс бюджет палатасы рәисе Наиля Бубекова чыгыш ясады. Уважаемые депутаты, прошу поддержать проект решения о подтверждении отчета об исполнении бюджета муниципального района по доходам в сумме 727 миллионов 899 тысяч рублей и по расходам 701 миллион 24 тысячи рублей и принять его. 2018 елда Мөслим районында бюджет үтәлеше турында һәм Мөслим район советының 2018 елның 14 декабрендә кабул ителгән Мөслим районының 2019 елга һәм 2020-2021 еллар планлаучырына бюджеты турында карарына үзгәрешләр кертү турында мәсьәләләре буенча да чыгышлар тыңланды. Үзгәрешләр керүгә бәйле рәвештә норматив хокукый актларны гамәлдәге законнарга туры китерү максатыннан Мөслим муниципаль район советының 2013 елның 25 декабрендә кабул ителгән 19 санлы Мөслим муниципаль район башкарма комитеты органнарын муниципаль учреждениеләрне булдыру турында карарга үзгәрешләр кертелә. Муниципаль милекне хосусыйлаштыру буенча фаразлау планын раслау, җирле идарә органнарының муниципаль норматив хокукый актларына һәм законда үзгәрешләргә мониторинг үткәрү турында нигезләмәне раслау, Мөслим районы башкарма комитеты нигезләмәсен раслау турында чыгышлар тыңланды. Алар буенча карарлар бер тавыштан кабул ителде. Сессиядә шулай ук Мөслим муниципаль район советы тарафыннан кабул ителгән берничә карарга үзгәрешләр кертү турында да мәсьәләләр каралды. Римма Абзалова, Динар Нурытдинов, Мөслим телевидениесе. Мөслимебез көннән-көн матурлана бара. Кунаклар да бездә еш кунак була. Мөслимнең матурлыгына сокланып китә алар. 1 июньнән алып 8 июньгә кадәр Мөслимдә халыкара Land Art фестивале гөрләячәк.
Тонылган осталар, төрле илләрдән килгән көчле командалар берничә көн дәвамында Land Art сәнгатенә үз идеяларын тәкъдим итәчәкләр. Фестивальгә әзерлек инде бүген башланды. Татарстан Республикасы Президенты ярдәмчесе Наталья Фишман һәм Барселона кунаклары Кояшлы Кыял паркында, Мөслим үзәгендә, музейда булып, җирлегебездәге төзелешләр алып барылган эшләр белән таныштылар. Толарак алдагы сюжетта. Мөслимнең исеме дә аеруча матур яңгырый, биредәге эшләр дә бик матур итеп аерым бер зәвык белән эшләнгән. Күп кенә ял урыннарында булып, халыкка яшәү һәм ял итү өчен бөтен шартлар да тудырылуын күреп китте кунаклар. Иң мөһиме җирлектә кешеләрнең бәхетле гомер итүләре. Әгәр социаль мәсьәләләр хәл ителә һәм кешеләр яхшы яши икән, бу уңышка беренче адым дигән сүз. Мөслим инвестициялар һәм туристларны җәлеп итә. Бу бик сөенечле әлбәттә. Тормыш, яшәеш сыйфаты да беренче урында булырга тиеш. Креатив, яңа идеялар белән яшисез. Димәк, сез башка талантлы кешеләрне дә җәлеп итәсез дигән сүз. Мондый паркларны чит илләрдә генә була дип уйлыйдым. Татарстан Мөслим районы белән чиксез горурлана ала. Утырткан агачлар тирә-якка ямь биреп утырыр, һаваны да саклар. Кунаклар Мөслимдәге төзелешләрне дә, Кояшлы Кыял паркында алып барылган эшләрне дә, башланган проектларны да, әлеге эшләрне башкаруда янып йөрүчеләрнең эшчәнлеген дә югары бәяләде. Гаилә аланында кунаклар сирень куагы һәм алмагачларда утыртты. Экскурсияннан соң кунаклар мөслимләрне үзләренең тикшеренүләре белән таныштырды. Яңа проектлар турында да сөйләде. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе. Узган шимбәдә Мөслим мәктәпләрендә соңгы кыңгырау бәйрәмнәре үтте. Мөслим районында 11 сыйныфны 70 бала, 9 сыйныфны барлыгы 223 укучы тәмамлады. Мөслим мәктәпләрендә узган бәйрәм тантаналарында район башлыгы Рамил Муллин катнашты. Мөслим гимназиясын быел 23 укучы тәмамлады. Бәйрәмне 11ләр гармунда уйна башта. Укучылар сәләтләрен күрсәтте. Балаларга әти-әниләре, укытучылар гына түгел, район башлыгы да хәер фатихасын бирде. Инде айрым нәсихәтне җиткерәсем килә, чыгарылыш класс балаларына, хәзер инде алар балалар түгел, мөстәкыйль тормышка басучы яшь буын киләчәгебез дибез без. Әлбәттә, 11 ел бик озын гомер булса да, инде сез аны бик тизлек генә үтеп, бүген үзегезнең яңа тормышка юлга басасыз. Без 9 сыйныфны тәмамлыйбыз. Безгә инде моңсу һәм шатлыклы да көн. Хәзер шулай 9 классны тәмамлагач, одноклассникларны күрмәскә дип борчылабыз, күрмәсбез дип. 9 сыйныфны тәмамлый. Без аларга бары тик юлларында ок юлларына телибез. Бәхетләре булсын, сәламәт булсын. Үзләренең теләгән тормышта, теләгән теләкләрен тормышта ашырсыннар, бәхетле булсыннар балалар. Безнең өлкән улыбыз быел уку елында 11 сыйныфын тәмамлый. Мин инде чыннан да бу әтиән өчен, шәхсән үзем өчен дә бик шундый дулкынландыргыч вакыйга. Мин инде барлык укучыларга, барлык 11 сыйныфын бетерүче укучыларыма, үземнең улыма иң иске теләкләремне юллыйм. Габдулла Тукай исемендәге Мөслим орта мәктәбен 13 бала тәмамлады. Тукай исемендә төшү мәктәп бәйрәмне милли бию белән башлады. 11ләрне сәламләгәннән соң Мәгариф идарәсе җитәкчесе Рафаэль Демидов сүз алды. Сезгә инде имтиханнарда тырышлык, уңышлар һәм инде әзрәк кенә булса да җиңел күңел белән, аның белән тормыш, имтихан белән тормыш бетми. Әйбәт кенә биреп, әйбәт кенә уку йортларына кереп, инде Мөслимнең мише, Мөслимгә кире кайтып бәлки, яки җирактан без Мөслим горурланып торсагыз, әйбәт булыр иде. Лицейны тәмамлаучылар тантанага самокатларда кирде. Егет-кызлар бала чаклары белән саубуллашып шарлар ишерде, аннан үзләре белән таныштыра башладылар. Кайсы нәрсәгә сәләтле, акыллылар, затлы, зәвыклылар, матурлар диде алар турында сыйныф җитәкчеләре Лилия Нуриева. Рәхмәт әйтәсем килә үземнең чыгарылыш укучыларыма, чөнки мин алар белән бергә үстем, бергә алар белән яңа үрләр яуладым. Барлык инде чыгарылыш укучыларына әйтәсем килә, ак юллар, сабыр булыгыз, алдагы имтиханнарыгызны уңышлы гына тапшырып, теләгән уку йортларына керергә язсын. Еллар үткәчтен бергәшеп, очрашып, шул көннәрне көлеп утырып, рәхәтләнеп, искә алырга дип өмитеп калам минем. Хәзер экзаменда калды. Алдында экзаменнар. Аларны 100 балга бирергә дип өмитем бар. 100 балга бирәм мин аны. Бүтән кешегә дә телим, дусларыма. Бүтән укыткан укытучыларыма, мондагы бүтән персонал, тех персоналларга, директорларыбызга, бүтән өстенә дә зур рәхмәт әйтәсем килә. Шулай ук беренче укытучым Әлфәксиянга, икенче укытучым Лилия Нарынга мең рәхмәт.
1 сыйныф укучылары өлкән апа-абыйларына тормышта җиңелрәк булсын өчен лицей суы һәм лицей һавасы тутырылган шарлар бүләк итте. 9 сыйныфта лицейда 41 бала тәмамлый, тантанада аларга да сүз бирелде. Бәйрәмдә төрле фән бәйгеләрендә, ярышларда җиңүчеләр бүләкләнде. Соңыннан традиция буенча 11ләре әти-әниләре белән вальс әйләнде һәм алар өчен кыңгырау соңгы тапкыр чыңлады. Шундый бәйрәм тантаналары 25 май көнне районыбызның 21 мәктәбендә үтте, ә 29 майдан бердәм дәүләт имтиханнары башлана. Укучыларга имтиханнарын уңышлы тапшыруларын, хыялларының тормышка ашуын телибез. Римма Авзалова, Динар Нурдинов, Мөслим телевидениесе. Районда 4-нче ел рәттән сәләтле балаларның Мөслим йолдызлары фестивале үтте. Чарада агымдагы уку елында төрле фәнни конференцияларда, социаль проектларда, спорт ярышларында, сәнгать бәйгеләрендә, фән олимпиадаларында җиңү яулаган укучылар бүләкләнде. Урыннан хәбәрчеләребез репортажы. Фестивальның масштабы елдан-ел киңәя. Быелгы тантана эчтәлеге һәм бизәлеше белән дә, катнашучыларның күплеге һәм номинацияларның төрлелеге белән дә аерылып торды. Бу фестиваль инде безнең 4-нче ел рәттән үткәрелә. Бу фестивальнең максаты районданың читкә тараткан балаларыбызны барлау. Монда инде без олимпиада ягында, карый спорт ягында, иҗат ягыннан да һәм менә шушы балаларны барлап, киләчәктә үзебезгә кирәкле дип әйтәбез инде булган мөслимләрне тәрбияләү. Мәдәният йорты каршындагы мәйданчыкта кунакларны табигатьне саклауга багышланган плакатлар тоткан балалар каршы алды. Мәктәпләрдә оештырылган түгәрәкләр эшчәнлеген чагылдыручы күргәзмәдә балаларның кул эшләре урын алган иде. Тойгылда гомуми белем бирү мәктәбендә балаларына хушбуй, исле сабанга кадәр ясый. Беренче елны без духилар ясадык, ясарга өйрәндек, теориясы, практика. Бу елны инде менә без сабыннар ясарга өйрәндек балалар белән бергә. Татшура мәктәбендә ныклап умарта асрау серләренә өйрәнәләр. Сәнгать юнәлешендәге түгәрәкләргә йөрүчеләр дә үз осталыкларын күрсәтте ул көнне. Күбәк урта мәктәбендә эшләүче рәсем түгәрәгенә йөрүчеләр ясаган картиналар дәрәҗәле күргәзмәләргә куярлык иде. Фестивальгә үземнең укучыларымны алып килдем. Алар бүген мастер-класс күрсәтәләр, пейзажлар ясыйлар. Алар түгәрәккә бик теләп йөриләр, шөгыльләнәләр, конкурсларда актив катнашалар. Түгәрәкнең булуы файдалы, чөнки без конкурсларда бик актив катнашабыз һәм призлы урыннар алып барабыз инде. Һәм республикада да урыннарыбыз бар. Фестивальнең төп вакыйгасы мәдәният йорты сәхнәсендә дәвам итте. Иң элек уку елы дәвамында төрле проектларда катнашып, уңышка ирешкән 30дан артык бала хөрмәтләнде. Сәламәт яшәү рәвешен сайлап, спорт белән шөгыльләнүче, төрле җиңүләрдә бәйгеләр яулаган егет-кызларыбыз да күп безнең. Мөслим гимназиясыннан Ислам Гайнуллин, Әмир Миңнегалиев, Илһам Бариев, лицейдан Нурислам Шәйхуллин көчле алкышлар астында сәхнәгә күтәрелде. Аннары аерым мәктәпләрнең баскетбол, волейбол буенча егетләр һәм кызлар командалары капитаннары, лицейның президент ярышлары бөтен Россия бәйгесендә җиңү яулаган командасы чакырылды. Төрле сәнгать бәйгеләрендә, иҗади конкурсларда җиңү яулаган укучылар, бию төркемнәре, вокал һәм инструменталь ансамбльләрдә район данын еракларда таныткан. Татшура мәктәбенең Тату сыйныф серләре конкурсының республика бәйгесендә җиңү яулаган 7нче класс укучылары һәм аларның әти-әниләренең чыгышы беркемне дә битараф калдырмады. Ел дәвамында актив эшчәнлекләре белән аерылып торган ата-аналар башкаларга үрнәк итеп күрсәтелде. Укыту тәрбия процессында мәктәп коллективы белән кулга-кул тотынып эшләгән гаиләләр дә чакырылган иде тантанага. Республика һәм халыкара фән бәйгеләрендә җиңү яулаган укучылар сәхнәгә үзләренең остазлары белән күтәрелде. Мөслим йолдызы титулына ия булган укучыларны Мөслим урта мәктәбенең ел укучысы 2019 исеменә лаек булган укучысы Зилә Биккининаны район башлыгы Рамил Муллин тәбрикләде. Тормышта, укуда, спортта, сәнгатьтә, мәдәнияттә актив булган балаларыбыз, әлбәттә алар безнең киләчәк. Һәм инде мин бүген балаларга әйтәсем килә шуны, һәр вакытта шулай лидер булып, һәр вакытта шулай актив булып, һәр вакытта шулай беренче булырга кирәк. Әгәр дә бу тормышта үз юлыгызны табасыгыз килсә, әгәр дә тормышта үз изегезне калдырасыгыз килсә, әгәр дә шушы тормышыгызда куанычын күреп матур итеп тормыш кыласыгыз килсә, сез әлбәттә беренче булырга тиеш. Бүгенге тормыш шуны таләп итә. Фестиваль сәнгать бәйгеләрендә җиңү яулаган коллективлар һәм укучыларның чыгышы белән үрелеп барды. Мин бу дәрәҗәгә лаек булуыма бик шатман. Әлбәттә, ел укучысы булу өчен бик күп эшләргә, бик күп тырышырга кирәк. Һәм бер генә яктан түгел, бар яктан да булырга, бар яктан да эшләргә кирәк. Бу ел минем өчен миңа бик күп уңышлар китерде.
Мен күп төрле олимпиадалар, чараларда җиңүләр яуладым. Һәм моның өчен мин әлбәттә үземнең гаиләмә, мәктәбемә рәхмәтле. Әлфинур Нугманова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Җирлегебездә төрле чаралар еш үткәрелә. Һөнәри бәйрәмнәр дә игътибардан читтә калмый. Соңгы елларда хәрби даталар нигезендә дә төрле чаралар оештырыла башлады. 28 май көнне шик сакчылары бәйрәмгә җыелды. Шик сакчылары көнне рәсми төстә Мөслимдә беренче тапкыр билгеләп үтелде. Мөслим йөрәге скверында узган чарада 35 шик сакчысы катнашты. Аларны иҗтимагый совет рәисе Рушат Солтанов тәбрикләде. Барыгызга да саулык, сәламәтлек телим, гаиләләрегезгә иминлек телим, балаларыгызга тәүфыйк телим. Һәм инде сезнең балаларыгыз, оныкларыгызда илебезнең сакчылары булыр, матур хезмәт итүчеләр булыр, ватанпәрвәрләр булыр, Мөслимне яратучылар булыр дип уйлыйм. Бәйрәм белән, кадерле райондашлар, хөрмәтле шик сакчылары. Шик сакчысы булып хезмәт иткән Расый Ганиев та хезмәттәшләренә теләкләрен җиткерде. Пограничник кеше инде ул тайгада 10-15 кеше заставыда без кеше күреп служба иткән кешеләр түгел. Шуңа без халыктан качаргарак тырышабыз. Дозорда ятасың, секретта ятасың, халык белән без общаться итми торган идек, ул нишләп йөргәнен генә карый торган идек без границаның теге ягында. Сәламәтлек мондый җыешып безне шушылай оештырганыгыз өчен рәхмәт. Чарада шик сакчыларының төркеме дә оештырылды. Аның җитәкчесе итеп Расый Ганиев билгеләнде. Аңа ярдәмгә урынбасарлар да сайланды. Чарада Расый Хабый белән бергә хезмәт иткән Михаил Иванов та катнашты. Ул бәйрәмгә Ижевскидан кадәр килгән. Служишь на заставе — это одна семья, где 1,5 года общаешься с людьми, с одним и тем же человеком, 30 человек на заставе. Это вот общение, это семьи. То есть это уже складывается такое ощущение, что братья, просто братья, по-другому не назвать. Күн сайын автомат, 50 патрон төшмей сыртыбыздан, еңсәбездән. Шу бүтәннәре, бүтән устав бер инде. Тәртип саклау, бүтән эшләр. Ир-егетләр флешмобта да катнашты. Хәрбиләрнең флешмоблары да үзенчәлекле. Алар бергәләп приседание һәм отжимание ясадылар. Без брат белән 91 елның 7 июньдә армиягә бергә киттек. Барып эләктек без нигә Хабаровскидан җибәрделәр. Күчепкә ярты елдан соң барып эләктек Камчаткада студия иттек. Ел ярым. Bütün Татарстан пограничникларын шушы матур язгы бәйрәм белән котлыйм. Бүтән хәзердә хезмәт иткән бүгенге көндә һәм безнең арада булмаган бүтән пограничникларны искә алып, шушы зур бәйрәм белән нык ответственные войска, һәр даже срочной службы юк погранвойскада, потому что нык ответственные войска анда бер елда гына йөрә бетеп булмый хезмәткә. Шик сакчылары яу кырында һәлак булган арабыздан килгән хезмәттәшләрен дә искә алды. Алар истәлегенә сугышчан һәм хезмәт даны мемориал комплексында чәчәкләр салдылар. Римма Авзалова, Диләрә Хрисанова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. 25 май көнне Кайынсаз һәм Краснояр авылларында әфганчылар Тохир Вилданов һәм Зөфәр Садретдинов истәлегенә, алар яшәгән йорт диварларына элмә такталар урнаштырылды. Анда район башлыгы урынбасары Озат Әхмәтҗанов, Мөслим һәм Сарман районнары буенча хәрби комиссар Дажгын Гасанов, районның иҗтимагый совет җитәкчесе Рушат Солтанов, локаль сугыш ветераннары, Мөслим районындагы хәрби туганлык иҗтимагый оешмасы рәисе Данил Госманов, район җәмәгатьчелеге, авыл халкы, Мөслим Октаныш, Сарман, Минзәлә, Азнакай, Тукай районнарыннан, Йорчаллы һәм Бөгелмә шәһәрләреннән Әфган сугышы ветераннары катнашты. Афганстан җирендә интернациональ бурычын намуслы үтәгән, туган йортына ярым исән хәлдә кайткан Тохир Вилданов, Татарстанның от казанга механизаторы Салих Хабый белән Миңнегөл апаның улы. Егетнең хәрби хезмәт юлы Казакъстанның Талдык Курган өлкәсендәге Учарал шәһәрендә башлана. Тыныч кына хезмәт иткән көннәрдә Тохирны Афганстанга күчерәләр. Пакистан белән Афганстан чигендәге позицияларда хәрби бурычын үти. Башка афганчылар кебек ул да күргәннәрен, кичергәннәрен сөйләргә бер дә яратмады дип искә ала туганнары. Мен 18 яш тургастан армияга алындым. Кеше командирлар
әзірлеу мектебінде оқыдым. Сержант званиесінде Афганистан жеріне жіберілдім. Өзіміз тілеп бардық енді. Соғышның не екенін көресі келген еді. Тахир абының шираттағы яралануы ифрат дәрәҗәдә куркыныч була. Ярым аңсыз хәлдә аны Алма-Атага озаталар. Тахир абый сукрая һәм авыр хәрәкәтләнә башлый. Ләкин чын мөгъҗиза була. Ул исән кала. Сукрайган күзләре дә операция ярдәмендә ачыла. Тахир абый яшәп калырга ашыкты ди туганнары. Большое спасибо родственникам. Они никогда нас ни в чем не обделили, всегда приглашают на все мероприятия. И сегодня я очень рада, что так много народу пришло разделить с нами эту скорбную дату. Спасибо всем большое. Истәлекле чарада Әфган сугышы ветераны Бөгелмә шәһәре прокуроры урынбасары якташыбыз Ташлыяр авылы егете Рәшит Хәмидуллин, Тахир Вилдановның уллары, туганнары да чыгыш ясады. Тантаналы төстә элмә тактаны ачкач, тактай нәшәсенә өстәлдә торган фотосурәт янына кызыл канәферләр салынды. Туган көненә төгәл бер ай кала. 42 яшендә якты дөнья белән хушлашкан Тахир Вилдановның якты истәлеге күңелләрдә мәңге сакланыр. Краснояр авылында Әсхәм абый белән Рәзилә апа гаиләсендә туган Зөфәр Садретдинов урта белемне Симәк мәктәбендә ала. 17 яшы тулар-тулмас Бөгелмә шәһәрендә бухгалтер һөнәрен үзләштерә һәм укуын Лаиш авыл хуҗалыгы техникумында дәвам итә. Укуын тәмамлап та бетермәгән егетне армия сафларына чакыралар. Дөньяның матурлыгын туйганчы татып өлгермәгән 19 яшьлек егет Әфганстанга озатыла. Менә хәзер уйлыйсың да инде. Хәзер теге. Ничек исән калганнар, ничек шуды шикелле. 1983 елның көзендә ул туган ягына әйләнеп кайта. Кызганыч Зөфәр абыйга тормыш иптәше белән гомер күзләренә бергә керергә, сөеп үстергән кызлары Ләйсәннең бәхетенә куанып яшәргә насыйп булмаган икән. 46 яшендә ул әнисен, якыннарын тирән хәсрәткә салып, мәңгелеккә күзләрен йома. Әфган сугышы ветераннары утлы еллар истәлекләре белән уртаклашты. Минзәлә районы кунагы Рөстәм Әхмәтханов үзе иҗат иткән җырны башкарды. Әфганчыларның исемнәрен мәңгеләштерү, аларга карата хөрмәт күрсәтү, яшь буында патриотик хисләр тәрбияләү максатыннан оештырылучы мондый чаралар дәвамлы булачак. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Бүгенге шулар, мин Лилия Шәймиева сезнең белән сау булашам. Яңалыклар чыгарылышыннан соң сез район үзешчәннәренең концертын карый аласыз. Татмедианың 3 һәм оннан да күбрәк басмасына языл һәм призлар уйнатуда катнаш. Квитанция копияләрен почтага җибәр һәм телефоныңны күрсәтергә онытма. Укы һәм ут. В нашей жизни есть традиции и их символы. Одни символы дарят нам ощущение чуда, другие показывают нашу любовь, а некоторые помогают не забыть. Долгое время красная гвоздика была символом памяти об ушедших от нас ветеранах. А сегодня значок «Красная гвоздика» становится еще и способом помощи ветеранам, живущим среди нас. Стать самозанятым просто. Зарегистрируйся в приложении «Мой налог» и занимайся любимым делом. Подробности на сайте npd.nalog.ru и по телефону 8 800 222 2 222. Когда купил автомобиль, получаю номера, и жизнь прекрасна и светла. И даже если вдруг квитанции оплачивать, пора спокойные нервы и голова. Сменю водительское удостоверение, если надо заменить. А то к экрану нужно прикосновение, и можно меньше заплатить. Всегда в настроении. Возьму и наберу. Транспорт и вождение. На госуслуги.ру. Яшьчагымда бар дөньяны җиңәр сыман идем сынауларда.
Gülsün 60 yaşına kildim Tыңламыйша aytgan kengashlarni men xata qildim Narkotikning hazır kuchsiz bir quli bo'ldim Tizlandim jonsiz kuchsiz kelish Yilmayuvin sunda menim tira-yunim Qo'rqinish tishqonim og'usir ishig'a olmim shu qorong'idan Qutqarig'iz bu og'udan Sağındırgan dostlar. Sağındırgan Marsilavi sağındırgan şu. Talyan munglu kapka tüpleri, zifa boylu salu kızları. İldar, koyda koldu iken yaşaplar. Kapka tüplerinde talyan tartıp oturgan şaplar. Bir iske alasıydı şuna. Eydanı Marsilavi. Garmon tavışı, elle marsiller koppa tüvünde indi. Kızlar, eyde güzeli bizde şunda varın, bir yol gidelim. Eyde güzeli bir yaşayıp çekleşelim. Kızlar, ora güzeli, yiyilip gelgensiz iken bir üzüme göre yaman suydu bit koppa tüvünde. Eyde güzeli bir geleşip koppa tüvünde yaşlık miski olayıp. Senin garmon tavışını işitip bildik biz Marsil. Suga kolganman, jiyalap bitkenler. Şu koldan kelgen uğrun için ortaga özüm oturamalı. Edeniz kızlar oturuşun hele. Orağız eli kızlar, biz yaşayan çok türlü hünerler bileydik. Türlü oyun kurallarında da bileydik. Şunların birazı oynak gösteririz misin?